Вакытлар сынавын узып, һәр заманда да үз кыйммәтен югалтмаган әсәрләрне без классика дип әйтергә күнеккәнбез. Өстәвенә ул халыкның асылын, тарихын чагылдырса, ул милли дигән статуска да лаек була. Рөстәм Яхин музыкасы инде менә шактый еллар дәвамында лаеклы рәвештә нәкъ менә шул югары исемне йөртә. Ә аның исеме милли музыка тарихында алтын хәрефләр белән уелган. Лирик-романтик стильдә эшләгән дахилары Чайковский, Рахманиновларның әсәрләре дә Рөстәм Яхинныкы белән аваздаш. Бу фаразлар гына түгел, бу исбатланган дәлилләр. Ләкин бу әле Яхин дахи композиторларны кабатлый дигән сүз түгел. Ул үз юнәлешен милли калыпка салган бөек композитор. Таңнар иретәлләр, ник шулай күңелле, шишмәләр моныгына, җырлыйлар түгелме, илемнең кырыгына, яшәрә Hislәrim jara bullar, dәшәләr түгелме, илемнең кырыгына, яшәрә түгелме, hislәrim jara Дәшәләр түгелме. Урманнар шаулавы, җиле көтә күңелемне, әйтерсең фәрага, шулай Сокланып карыйм мин зәңгәр тагымны, гашыйклардай сөям мин туган илемне. Сокланып карыйм мин зәңгәр Гашыйклардай